Хәерле көн, хөрмәтле Ринат Зинурович, кадерле кунаклар, хөрмәтле төбәк тарихын өйрәнүчеләр. Барыгызны да Татарстан башкаласы милләтебезнең рухи мәркәзе Казанда сәламлим. Барыгызның да хәтеребездә 2 ел элек беренче корылтайны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов рәсми сәламләгән иде. Рөстәм Нургалиевич бүген дә бар эшегездә хәбәрдар, эшегезне хуплый, кайнар сәламнарын тапшырырга миңа кушып җибәрде. Ихлас күңелдән сәламларым. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары исеменнән, хөкүмәт әгъзалары исеменнән сәламлыйм һәм уңышлар телим. Үз тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк ди татар мәкале. Мондый мәкаләләр әлбәттә һәрбер халыкта да бар. Тарих ата-бабаларыбызның, милләттәшләребезнең яшәеше мирасы. Безнең дә бүгенге гамәлләребез иртәгә яңа буыннар өчен тарих булып калачак. Тарих ул, минемчә, беренче чиратта нәсел шәҗәрәңне үз авылың турындагы белемнәрдән башлана. Бөтен дөнья татар конгрессы сезне бергә туплый, төбәк тарихын өйрәнүче милләттәшләргә зур ярдәм күрсәтә. Бу әлбәттә мактауга лаеклы хезмәт. Хәзерге вакытта күп кенә эшмәкәрләр дә үз туган авылы тарихын барлау, аны торгызуга игътибар итә башладылар. Бу шулай ук куанычлы күренешләр. Алга таба да авылларда, районнарда туган атаклы шәхесләр, матди яктан тотрыклы булган эшкуарлар, тарихчылар белән бергә эшләп файдалы нәтиҗәләргә ирешер дип ышанабыз. Төбәк авыл тарихын өйрәнүчеләр күпчелек очракта җирле мәктәпләрдә укытучы булган абый-апалар, музей хезмәткәрләре, масса күләм мәгълүмат чаралары районнарда чыгучы, газеталарда эшләүче журналистлар, тарих белән хәвәскәр кызыксынучылар. Алар гомерләре буена, алар дименде сез алар, хөрмәтле җыенда катнашучылар. Гомерләре буе туган якларының тарихын өйрәнеп китаплар чыгаралар. Күргәзмәдә күрдек, чынлап та менә сакланырлык күргәзмә. Өстәлеп тора китаплар ел сайын. Татарстан хакимияте аларга бу өлкәдә теләктәшлек күрсәтә әлбәттә. Татарстандагы фәнни үзәкләр, институтлар белән хезмәттәшлек итүчеләр дә шактый. Алар күбрәк тә булырга тиеш. Уртак хезмәт нәтиҗәсендә соңгы елларда күп кенә районнарның энциклопедиялары язылды. Бу Татарстан халкы өчен генә түгел, республикабызга килгән кунаклар өчен дә бик кызыклы һәм файдалы. Ләкин шунысын да әйтергә кирәк. Тупланган тарихи чыганакларның фәнни яктан анализлануы һәм кирәкле эзлеклектә чагылдырылуы да бүген бик зарур. Менә архивлар белән хәзер генә сөйләшеп алдык әле Ирада Хафизановна белән дә. Архивта булган материалларга таянып эшләргә кирәк. Бүген шушы юнәлештә бердәм эшчәнлек бәйләнешләре тагын да галимнәр белән, архивчылар белән тагын да ныгыр дип өметләнәбез. Татар тарихы әлбәттә Татарстан белән генә чикләнми. Россия киңлекләрендә меңләгән татар авыллары халкыбызның зурлыгын һәм бөеклеген раслый. Без бу җирләрдә чит ят кешеләр түгел. Безнең биредә бай тарихыбыз һәм тирән тамырларыбыз бар. Ата-бабаларыбыз шушы киңлекләрдә зур дәүләтләр тотканнар, дөнья тарихында тирән эз калдырганнар. Төрле идеология шартларында яшәүбез аркасында халкыбызга, тарихыбызга караш төрлечә булды. Моны элеккеге буыннарда бүгенге милләттәшләребез дә белә, киләчәк буыннарда белер дип ышанам. Россия регионнарында татар тарихы белән бәйле урыннар бихисап күп. Соңгы елларда Саратов, Астрхан, Төмән өлкәләрендә татар тарихына кагылышлы эшләр җанланып китте. Халкыбыз тарихын бергәләшеп күтәрергә кирәк. Белүегезчә, республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев та
әлеге өлкәдә актив эш алып бара. Республиканың тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрен торгызу фонды да, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе да, башка оешмаларда шанлы үткәнебезгә битараф түгелләр. Татар халкы тарихының 7 томлыгы чыгуда моның саллы дәлиле булып тора. Рәхмәт әлбәттә бу эшләрне башкаручыларга. Тарих бит ул аерым бер шәхесләрнең генә эшчәнлеге түгел. Ул миллионлаган милләттәшләребезнең, ата-бабаларыбызның яшәеше, тырыш хезмәте һәм мирасы. Безнең бүгенге гамәлләребез иртәгә тарих булып калачак. Аларны инде яңа буыннар кызыксынып өйрәнер. Шулай итеп, татар тарихы чылбыры да беркайчан өзелмәс дип ышанам. Хөрмәтле тарихчылар, халкыбызның үткәнен барлауда барыгызга да саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар һәм әлбәттә яңа табышлар телим.